шигерне жырлар язылды. Роза ханым Шакирова. Ошо гомен Розалар барсында Шакирова барсы. Мене мында да тагы бир Шакиров отура айыл. Сахнар да билем. Мене Роза ханым Шакирова. Дигәнидең ие күрдеңме? Шагыйр янына килгәч бер парт аягын онытып киткән ди. Зыялылар клубында бик күп әйбәт кешеләр таныштым. Һәм менә шул зыялылар клубында чын саф татар телен ишеткәч, саф ишмәсен ишкәндәй буласым инде. Менә күп сүз сөйләй алмыйм. Шуның өчен әзрәк кенә шигер сөйлим. Менә күңелләргә күңелләр ышанып, берсе вакытта бу дөньяда дусларның жаны тура. Хәй дусларым, туганнарым, сез булганда асылларым, кудрәтләнгән канатларым, чынга аша алларым. Болыт куып иссә салкын җилләр, авыр булса җаннарыма, яш нурын алып килә дусларым яннарыма. Иннәргә иң тыракин күңелләр, саф яктылыкны сакларга, бергә кушып җан нурларын бу дөньяны татларга. Ой, рәхмәт, бик матур. Рәхмәт. Егетләр дә бу бизнес розыганында.